Хайырлы кеш, эфирда жаңалықтар чыгарылышы сіздің білән Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі темалар хакында. Сойлаулар тәмам нәтижелер ясарға вақыт шолыда депутат мандатлары торатылды. Алар кемнәргә эләкте? Лейсан Ханова ачыклады. Күбесе шат, киң еркен автобустарда отырып жүрелер. Автобусмы әллә газельмы? Шәһәрдәшләр өчен кайсы транспорт булайрак? Прокуратура тикшереп гаепләү актын раслады. Законсыз уен бизнесын оештыручыларга карата суд булачак. Бумажников тукталышы янында күгәрченнәр үлә башлаган сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Бу проектта ата-ана һәм бала бергә эшли ала. Гаилә өчен уртак шөгыль. Рольләрне бүлешеп ата-ана һәм бала мультфильм иҗат итә. Өченче турга ничә кешене сөйләп алдылар. Чаллы телекомпаниясендә алып баручыларга кастинг узды. Шалда тавыш бирүдә рекордлы сонда 86%-ка якын халык катнашты. Исемлектә барлыгы 363 меңнән артык кеше иде. Аларның 312 меңгә якыны сайлау участокларына килде. 2 меңләп бюллетень бозылды. Бүген сайлау нәтиҗәләренә багышлап территориаль сайлау комиссияләре рәисләре катнашында матбугат конференция узды. Мандатлар ничек бүленде? Хәбәрчебез Лейсан Ханова сюжетында. Сойлауда шолы өчен рекордлы сонда халык катнашты. Территориаль сайлау комиссияләрендә моны беренче чиратта сайлауларның катнаш булуы белән бәйлиләр. Татарстан президентын һәм шәһәр советы депутатларын бер үк көнне сайладык. Икенче сәбәп кризис. Бу чорда халык бердәмлеккә омтыла ди комиссия әгъзалары. Сайлау нәтиҗәләре буенча исә иң актив кешеләр Комсомол районында яши. Граждане Комсомольского района проявили. Комсомол районында яшәүчеләр бигрәк тә зур активлык күрсәтте. Сайлау участокларына 90,18% халык килде. Барысы да яхшы оештырылган иде. Бернинди гадәттән тыш хәлләр дә, шикаятьләр дә булмады. День выборов. Барлык сайлау участокларында да төрле партияләрдән күзәтүчеләр эшләде. Ә инде территориаль сайлау комиссияләрендә Гадел Россия Коммунистлар партиясе, Бердәм Россия партияләреннән вәкилләр һәм кандидатлар үзләре ахырга кадәр булды. Быелгы сайлаулар шикаятлар азлыгы белән дә аерылып тора. Азат Фатхетдинов әйтүенчә, алар нигездә законнарны белмәү белән бәйле. Ә инде Татьяна Горьеваны урындагы белән участоктан алып чыгып китүгә килгәндә, үзем күрмәдем, әмма анда информация булды, диде ул. Шулай ук шаблон шикаятларда кабул ителгән. Шаблонами поступали. Шаблон формасында шикаятләрдә кабул ителде. 4 мөрәҗәгать бер төрле язылган иде. Аларны кешеләргә таратканнар, алар исә кул куеп китергә тиеш булганнар. Чаллыда депутат мандатларына 4 партия дәгъва итте. Бердәм Россия, Гадел Россия, ЛДПР һәм КПРФ. Закон нигезендә алар 5%-тан да ким булмаган тавыш җыярга тиеш иде. Необходимо набрать 5%. Үз кандидатларын тәкъдим итү өчен алар 5% тавыш җыярга тиешләр иде. 3 партия бу шартны үтәде, ә инде ЛДПР 1%-тан артык кына тавыш җыя алды. Депутат мандатлары пропорциональ рәвештә бүленәчәк. Шулай итеп 45 депутат мандатының 20-се Бердәм Россиягә бирелә. Чаллы парламентында КПРФтан 2 кеше, Гадел Россиядән 1 шәһәрдәш булачак. 3нче чакырылыш шәһәр советының беренче сессиясе инде киләсе атнага билгеләнгән. Анда депутатларга вакытлы таныклыклар тапшырачаклар. Алда безне федераль, ягъни парламент сайлаулары көтә. Алар инде киләсе елга билгеләнгән. Шулай исә бу чарада техник оештыручы вазифасын башкарачак. Лейсан Ханова, Айрат Закиров, яңалыклар. Татарстан лидеры сөйләүләрдә ышанычлы җиңү яулады. 94%-тан артык тавыш җыеп, 3 көндә эшеннән үстен чыкты. Бүген Рөстәм Миңнеханов Татарстан президенты таныклыгын алды. Президент Дәүләт Советына юллама белән депутатлар каршында 28 сентябрьдә чыгыш ясаячак. Шәһәр проспектларында яңа автобуслар йөри башланга 10 көн вакыт үтте. Газ явылында эшләүче 190 яңа автобус 6 маршрутка хезмәт күрсәтә. Шәһәрдәшләр бу транспортны түземсезлек белән көтсә дә, автобуслар ярым буш йөри. Сәбәбе нәрсәдә? Хәбәрчебез белде. Сәгать иртәнге 8 тула олылар эшкә, укучылар мәктәпкә ашыга. Форд һәм газельләрдә басарга да урын юк. Автобусларда иркенләп утырып йөреп була. Свободнее, чем в маршрутках маленьких, конечно. Кечкенә маршруткаларга караганда иркенрәк, шулай да тукталышлар исемлеген берәр кая беркетеп куйсалар, әйбәт булыр иде. Алайса барысы да шофердан сорыйлар. Бу автобуслар иркенрәк, кышын да җайлы булачак. Для мам с ребенками очень, конечно, удобно. Балалы әниләр өчен бик җайлы, коляска куярга да урын җитәрлек. Бала арбасы беркемгә дә комачауламаячак. Эшкә бару вакыты булса да салонда әллә ни кеше күп түгел. Әле белеп бетермиләр маршрутны. Ияләшеп бетермиләр. Кешеләргә җайлы, күбесе шат, киң еркен автобусларда отырып жүреләр. Якты, җылы.
Шоферлар махсус киемнен, галстуктан салонда кондуктор юк, электрон төлөв системасы көйләнгән. Карталары булмаганнар акчаны автобус йөртүчесенә түләй ала, тукталышларны ике телдә әйтеп баралар. Уңайлыклар шактый булса да, кайбер шәһәрдәшләр бу автобусларда бер тапкыр да йөреп карамаган. Они мало ходят, мы не успеваем. Алар әзери маршрутларында белеп бетермибез. Новые автобусы я видела уже. Яңа автобусларны күргән бар, интернетта да мәгълүмат урнаштырганнар, әмма утырганым юк. На них не... Очень комфортно, прекрасно. Бик яхшы автобуслар иркен, барысының да маршрутын өйрәнмәдем әле. Яңа автобуслар күбрәк Мәскәү, Шулман һәм Ярчаллы проспектларында йөрүче транспорт маршрутын кабатлый. Яңа автобуслар маршрутларына сылтама безнең Чаллы ТВ телеканалының рәсми сайтында һәм ВКонтакте төркемендә урнаштырылган. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Ярчаллы шәһәр суды бүген Рафис Кашаповга карата хөкем карары чыгарды. Ул 3 елга ирегеннән мәхрүм ителде. Бу хакта Татарстан прокуратурасы хәбәр итә. 57 яшьлек Рафис Кашапов Россиянең территориаль бөтенлеген таркатуга чакыруда интернет ярдәмендә милләтләр арасында ызгыш уятуда гаепләнде. Судта белдерүләренчә, ул бу хакта материалларны ВКонтакте шелтәрендәге битендә урнаштырган. Судта исә Рафис Кашапов үз гаебен танымады. Хөкем карары 10 көннән соң үз көченә керәчәк. Узакламый законсыз уен бизнесын оештыручыларга карата суд булачак. Прокуратура тикшерү эшен төгәлләде. Суд каршында администрация хезмәткәрләре, шәһәр советы депутатлары, хукук сакчылары, бизнесменнар басачак. Әлеге төркем Чаллыда масштаблы уен бизнесын оештырган. Алар 2011 елдан алып, 2014 елга кадәр законсыз бизнес белән шөгыльләнгән. Керемнәре 100 миллион сумнан артык. Прокуратура 6 кешегә карата гаепләү актын раслады. Эш судка җибәрелде. По статьям, предусматривающим ответственность. Алар вазифаларыннан үз мәнфәгатьләре өчен файдалануда ришвәтчелек һәм мошенниклыкта гаепләнә. Җинаятьчел төркем уен бизнесы оештыру белән шөгыльләнгән. То есть преступное сообщество. Бумажников тукталышы янында күгәрченнәр үлә башлаган. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Бу проектта ата-ана һәм бала бергә эшли ала. Гаилә өчен уртак шөгыль. Рольләрне бүлешеп, ата-ана һәм бала мультфильм иҗат итә. Өченче турга ничә кешене сөйләп алдылар. Чаллы телекомпаниясендә алып баручыларга кастинг узды. Сколько угодно за 3 рубля в день. Набери звездочка 939 решетка и получи полный безлимит на интернет-звонки и СМС по Республике Татарстан. Летай. Мобильная связь. Комплимент от шеф-повара. Сдается в аренду помещение для офиса. Охраняемая стоянка. Общая площадь 120 квадратных метров. Телефон 56 34 00. С 15 сентября в городских парках аттракционов акция «2 человека по одному билету». Уважаемые родители, одевайте школьников всех возрастов в школьной моде. Цена и качество вас порадуют. Школьная мода. Московский проспект 130Б. Новый город 5326. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов. Бумажников тукталышы янында күгәрченнәр үлә. Исәннәре үзләрен сәер тота. Кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шулай дип хәбәр итте. Әлеге сәер хәлнең сәбәпләрен хәбәрчебез ачыклады. Тукталыштан ерак түгел берничә кибет урнашкан сатучылар ешкына күгәрченнәр тәрәзәгә очып бәреләде. Барысына да канализациядан ташып аккан суга әйпле диялар. Они постоянно летают и... Алар гел пыялауга бәрелә, бик сәер тоталар үзләрен, канализация суын эчәләр дә акуланалар күрәсең. Бу пычрак судан һәр вакыт начар ис килә, беркемгә бер нәрсә кирәкми. Биредә еш йөрүчеләр 4-5 үлеп яткан күгәрчен күргәнебез барды. Экологлар күгәрчен теләсән инде сыекчаны эчә, юлда очраган теләсән инде ризыкны ашыйды. Если проливы какие-то грязные. Әгәр пычрак сулар бар икән, күгәрчен эчәргә яраклымы, юкмы дип уйлап тормый. Анда зарарлы матдәләр дә булырга мөмкин, кошлар үләргә дә мөмкин. Беренче очракта күгәрченнәр зыян күрә. Суның каян акканы билгеле дә якын тирәдә яшәүчеләр, якында гына хамыр ризыклары пешерүче кафе, кәрәзле телефоннар салоны урнашкан. Как раз başında kolodisinin kanalizasyon kolodisi bu sonucu түгел. Şundan çığa ağıp gite oran boylap. Onu kuşlar içerler, kuşlar halsizlene. Kaysı ova, kaysı binip jitelmeyi. Vat, көз салып җыштыручы, караучы моның хуҗалары юк. Без кафе директоры белән телефон аша элемтәгә кирдек, ул бинаны арендага гына алдым дип аңлатты. Канализация трубасы төзек түгеллеген әйтте. Проблеманы якын арада хәл итәргә тырышачакбыз дип белдерде ул. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар.
Шоллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Соңғы 10 еллыкта Россиядә аерылышчылар саны күпкә артты. Статистика буенча никах теркәгән 100 парның 68-і аерылыша. Татарстанда да шулай ук 2014-15 ел нәтиҗәләре буенча 2 язылышы очрагына бер аерылышы туры килә. Кама сәнгать һәм дизайн институты укытучылары бу хәлдән чыгу юлын уйлап тапкан. Алар гаиләгә бергәләп анимацион фильм иҗат итәргә тәкъдим итә. Авторлар фикеренчә, уртак шөгыль гаиләне берләштерә. Нажми на стрелочку и удали. Институтта мультфильм анимациясын өйрәнү буенча бу балаларның бүген беренче дәресе. Сәнгать дизайны академиясына 4 яшьтән алып 14 яшькә кадәрге балалар йөри. Аларны тагын да кызыксындыру өчен быелгы уку елында мультфильм дизайнерлары дигән төркем төзелгән. Быел җәй көне укытучылар гаилә анимациясе лабораториясе дип исемләнгән уникаль проект төзеде. Аның белән яшь укытучы Айдар Нуруллин Мәскәүдә 12нче тапкыр Россия президенты ярдәме белән уздырылучы "Минем илем, минем Россиям" халыкара бәйгесендә катнашып беренче урынны алды. Бу проектта ата-ана һәм бала бергә эшли ала. Һәм бергә эшләп алар бергәләшәләр. Шуңа күрә без Мәскәүдә дә шул аның бик бу проектларга ошады һәм беренче урын алдык. Һәр гаиләдә рольләр бүленеше булыр дип көтелә. Сценарий төзүче, рәсем мультипликатор һәм башкаручы техник. Беренче эшлекле уенда ук кемнең нинди рольгә бүленәчәге сизелә. Балалар әти-әниләре белән заманча анимацияның теориясын һәм гамәли күнекмәләрен өйрәнә. 3D графикасын, мультфильм иҗат итүнең техник нечкәлекләрен, монтаж һәм тавыш яздыру юлын беләчәкләр. Программа называется Coral Drive. Мы занимаемся компьютерной графикой с детьми. Программа Coral Drive дип атала. Без 7 һәм 10 яшьлекләр белән компьютер графикасы өйрәнәбез. Бу безнең беренче дәрес. Төркемдә 11 бала булырга тиеш. Дәрестә һәр баланың үз компьютеры бар. Гаилә анимациясе лабораториясе проектның төп максаты гаилә белән бергә иҗат итү. Мультфильм ясауда балалар 3 яшьтән алып катнаша. Монда баланың тасвирлау сәнгате ныгый, иҗади процесс бер калыпка салына. На наш взгляд, это очень красивая идея, которая позволит Бала үсеше һәм тәрбиясендә гаиләнең мөһимлеген күрсәтәбез. Балалар әти-әниләр белән бу эш технологиясын өйрәнә алырлар дигән теләк бар. Дәресләрне атнага 2 тапкыр кичке якты әти-әниләр эштән кайткач уздырырга уйлыйлар. Шулай ук 2 инвалид балалар төркеме дә ачылачак. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүген Шоллы ТВ телекомпаниясендә яңалыклар һәм новости тапшыру алып баручылары кастингының 2нче туры узды. Әлеге узган беренче этапта үзләренең көчләрен сынарга килгән 150 кеше арасыннан жюри әгъзалары 20-сен сайлап алган иде. Бүген исә катнашучыларны башка сынау көтте. Кастингның 2нче этабы башланырга берничә минут вакыт калып бара. 150 кеше арасыннан бары тик 20-се калды. Менә алар. Алып баручыга дәгъва кылучыларның берсе кабалана алдан ятланган текстын кабатлый. Кемдер тыныч, дулкынлануы сизелми дә. Катлаулы сүзләрне әйтер өчен миңа логопедия буенча тәҗрибәм ярдәм итә. Шуңа күрә татар телендә һәм рус телендә иркен сөйләшәм. Катлаулы сүзләрдә бернинди дә кыенлык сизелми. Әлбәттә, приоритет егетләрнең күбрәк инде без килгәндә безгә әйттеләр. Егетләр күбрәк кирәк дип, чөнки кызлар күп килә, егетләр азрак. Ну, минемчә инде барыбер үзеңнән тора инде. Барыбер ничек эшлисең, ничек тырышасың, ничек үзеңне күрсәтәсең. Кастингның 2нче этабы катлаулырак. Егет-кызлар үзләрен чын алып баручылар ролендә студияда сынап карый. Бүген без 2нче турга узучыларны яңалыклар студиясында карыйбыз һәм нәрсәгә игътибар итәбез. Иң беренче чиратта алып баручының тамашачы белән контакт булырга тиеш. Яңалыкны ул үзе аша үткәреп, халыкка җиткерә белергә тиеш. Мобиль банк уңайлы, әмма ышанычсыз. Үзләренең акчалары белән өйдән чыкмый гына идарә итүчеләр акчаларыннан колак кагарга мөмкин. 3нче турга 5 кеше үтә. Алып баручыларны сайлауда шулай ук сез тамашачылар да катнаша аласыз. Моның өчен бары тик chilnatv.ru сайтына кереп, лаеклы дип тапкан катнашучыга тавыш бирергә кирәк. Сайлау 16-сыннан 22 сентябрьгә кадәр барачак. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, яңалыклар. Шәһәрдәшебез бакчасында yüзем үстерә. Анда Изабелла, кишмиш, барлыгы виноградның 25 төрі үсә. Бернинди авырлыгы да юк дип бакчачы. Җимеш агачы тәрбияләүгә бик нәзбирек булса да, Шоллының һавасына бирешми. Хәзер инде уңыш җыяр чак җиткән. Бакчада безнең хәбәрчебез булып кайтты. Этот сорт у нас элегант, такой красивый, действительно элегант. Шишкиннар гаиләсендә виноград турында күп беләләр. Уңышны кайчан җыярга, җирне кайчан ашламалар белән баетырга, бу хакта алар төрле чыганаклардан өйрәнгән. Кичкенә генә бакчада yüземнең 25 төре үсә. Аларны үрчетү белән 15 ел шөгыльләнәләр. Күптән түгел генә сирәк очрый торган төрләрен дә утыртканнар.
Ну, мы заказывали все эти черенки, потом черенковали, садили. Без аларның ботакларын заказ белән сатып алабыз. Аннары ошыймы юкмы икәнен билгелибез. Изабелланы бетерергә уйладык. Хәзер иртә өлгерә торган һәм авыруларга бирешми торган сортларны үрчетәбез. Бер виноград тәлгәше 600 граммнан башлап кило ярымга кадәр җитәргә мөмкин. Шишкиннар бу җимештән кышка кайнатма әзерли. Виноград – это солнечная ягода. Виноград ул кояш җимеше. Әгәр тәлгәш өстәмә ботаклар җибәрә икән, ул баллы булмый. Шуңа аларны күзәтеп, артык ботакларны арындырып торырга кирәк. Киләсе ел уңышын көзен үк кайгыртып кую мөһим. Сентябрь аеннан су сибүне туктаталар. Куакларны авырулардан һәм бөҗәкләрдән дәвалыйлар. Соңнан виноградны кисеп, кышка каплап куялар. Язын тагын туфракны ошлама белән баетырга кирәк. Хәзер шишкиннар уңыр җыю белән мәшгуль. Киләсе сезонга алар тагын берничә экзотик сорт утыртып, питомникларын зурайтырга җыена. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Редакциябезнең кайнар элемтә телефоны 51-31-31. Шалтыратыгыз, без килербез, төшеребез һәм бар халыкка күрсәтербез. Сез яңалыклар чыгарышып карадыгыз, исән-имин булыгыз.